Hayırlı gün Gülnaz. Sensiz. Ne için senin blogun bilen kızıksına başladım degende, mine ilgirek her redaktsiyada hotlar bölügi var idi. Zor gına bölükler, kopşuk hotlar kele, hotlar bölügünde işlevçi jurnalistler şu hotlar bilen işli, halk özürleri bilen kimdir anda kengеш сұрап яза, кимдир сұрауы бар білгішке. Һәм менә газеталарда махсус шушы хатлар белән тулы сәхифәләр чыга иде. Шул бетте. Кагаз хатлар йөрүдән туктагач, шушы формат бетте. Һәм менә шушы форматны мин синең блогыңда күрдем, Инстаграмда. Шуңа күрә бик кызыксынып киттем. Күзәтәм, бик кызык һәм тиз арада күп язылучы җыя алдың. Менә идеясы турында сорыйсы килә. Ни өчен син шушындай блог башладың? Аның максаты нидә иде? Һәм бүген мин максатка инде ирештем. Шуннан да бу мин теләгән әйбер булып чыкты дип әйтә аласыңмы? Хәерле көн Асафа тагын бер тапкыр. Нәрсә әйтергә телим? Әйе, сез дөрес әйтәсез, мин үзем дә гәзитләр укырга бик яратам. Газетларда хәтерлим әле мин булайды хатлар язалар иде. Хәзер кимегәне сизелә. Үзем дә әле дә менә укып барам, мин берничә төрле газета яздырабыз. Бу әйтеп бит инде үзем дә сиздем, шуңа күрә халыкның бит сораулары аңа карап бетми. Һәрбер гаиләнең үзенең ниндидер проблемалары була, һәрбер кешенең сораулары була, башка кешегә сөйләп булмый торган сораулары була. Шуның өчен ачылды минем төркем. Анда кеше үзенең проблемаларын яза, киңәшләр сорый, күңелен ачып сала. Һәм анда без бер-беребезгә киңәшләр бирәбез, әйтергә кирәк, бик файдалы киңәшләр. Бу төркем булдырылды әле яңа гына 25 август көнне ачылды ул. Бик тиз җыела язылучылар, чөнки мин уйлыйм инде монда сарафанный радио дигәндә бик әйбәт эшлидер. Чөнки кеше берсе-берсеннән ишетә, менә шундый яңа төркем бар дип, кеше языла, күрә. Аннары инде тагын реклама дигән әйбер дә бар, бер-беребезне рекламалыйбыз бит инде. Шуңа шулайдыр дип уйлыйм инде мин сире. Шулай да менә 25 август көнне ачтым дисең. Ул идея бит ничектер килгән? Ни өчен нәкъ шушындый форматны эшләргә булдың? Ул идея минем башымда йөрде ул. Шундыйрак берәр группа ачырга иде дигән. Чөнки охшашрак төркемнәр минем күргәнем бар иде. Үземнекендә шундыйны булдырасым килде. Баштарак уйлап карадым, булыр микән, юк микән. Ачып карадым, кеше хатлар яза башлады. Аннары кеше күрә бит инде ул менә ничек әйтим? Берсе-берсенә киңәш бирәләр, файдасын күрәләр дип әйтимме соң. Күп кеше рәхмәт әйтеп яза, үземә менә аерым үземә язалар инде. Димәк, төркемнең файдасы бар, төркем эшли дигән сүз. Каян килде? Шул кешегә файдам тиясе килде минем. Файдалы буласым килде. Киңәшләр биреп, шундадыр инде төп идеясы. Димәк, менә август ахырында эшли башлаган, бүгенге көндә күпме язылучың бар? Әлеге көндә 13600 язылучым бар. Бу язылучылар накрутка түгел дип әйтә алабыз. Юк, бернинди накрутка юк. Барысы да төрек кешеләр. Барысы. Бу бит инде татар телле төркем. Ул шуның белән дә кызыклы. Шундый зур аудиторияны татар телле төркем белән җыеп булмый дип әйтүчеләргә нәрсә дияр идең? Була, менә бит тире ни бит инде мисал, тире мисал. 13600 кеше, алар барысы да тире кешеләр, накрутка юк. Аны хәтта комментарийлардан карап белеп була. Ничек анда комментарийлар алар берсе-берсенә язалар. Ул бит накрутка булса бит ул шундук сизелә. Шулай ук теге яшерен батырын түгел, реклама да бирәләр бит инде. Реклама биргәндә дә менә миңа кире кайта аваз иттереп, рәхмәт әйтеп язалар, сездән кешеләр күп килә дип. Шуңа күрә накрутка юк икән инде анда. Мин үзем беләм юк икәнен. Кешегә дә шуңа күрә инде әйтәм инде юк дип. Сезгә дә менә. Шулай да менә татар телле аккаунт ачучы бер син генә түгел бит. Сиңа кадәр дә булды. Анда юк уңышка ирешмәгән аккаунтлар да күп булды. Уңышлы аккаунтның сире нәрсәдә? Миңа калса кеше белән ихлас булырга кирәк.
гади булырга кирәк, ихлас булырга кирәк. Мин һәрбер язылучым белән аралашам. Менә миңа алар ничек чыгар әле Гөлназ дип язсалар да мин җавап бирәм аларга. Хәзер чыгарам. Яки инде үзем киңәш бирә алам икән, мин башта үзем киңәш бирәм. Без директта аралашабыз. Аннарсын чыгарам инде. Кеше белән кеше гадилекне күрә ул, кеше бербер үзен якын итүне күрә. Хәзер бит кешегә шул җитми. Күрше белән дә бик аралашмый бит. Ә монда менә виртуаль тормышта без социаль челтәрдә бер-беребез белән шулай аралашып, ярдәмләшеп яшибез. Миңа калса, ул да зур рольне уйныйдыр. Гөлназ, үзең турында да сөйлә әле. Минме? Мин үзем тумышым белән Биектау районы Зур Битаман авылыннан. Әти әнием, Аллага шөкер, исән саулар. Әтием минем лесничий булып эшләде, әнием мәктәптә сәркатиб булып эшләде. Хәзерге вакытта без Биектау районы Ташлыкавал авылында яшибез. Мин кияүдә, 2 улым, 1 кызым бар. Димәк, сине авылда, татар авылында яшәүче татар блогер дип атай алабыз инде без. Ну, мин булай үземне блогер дип атамыйм инде, алысы теге. Мин блогер дип, блогерның бит аның эше икенче төрлерәк. Ул бит үзен күбрәк күрсәтә, үзенең гаиләсен, тормышын. Ә мин инде күбрәк менә халык белән аралашам. Минем бар, үземнең шәхси битем дә бар, ләкин ул минем шәхси булып кала инде, үземнең тормышым булып, анысына кешене бик кертмим анда, туганнар, дуслар. Булай инде авылда менә шулай зур блог алып барам, мин аны үзем дә сизмичән калдым. Менә ничек шулай үсеп китте ул. Менә хәтта сез мине интервьюга чакырдыгыз. Бу блог нинди дә булса керем китерәме сиңа? Бераз гына китерә. Рекламадан бар, әйе. Зур түгел, керем теге артыгын нитмибез, но ничек әйтим сезгә, керем керә ул әйләнештә. Менә берсе ничектер реклама мин элегрәк күбрәк бирәм әлбәттә. Хәзер инде кимедә алай реклама биргәнем юк үзем турында. Кеше үзе килә. Булай әз генә, бераз гына керем бар. Мин инде декретта утырам, аның зыяны юктыр дип уйлыйм. Хәзер бит инде кем ничек акча эшли ала, шулай эшли дигәннән. Шул бераз бар әйе. Алга таба менә шушы блогны алга таба да үстереп, ул чыннан да яхшы керем чыганагы була алыр дип уйлаганың бармы? Мин алай Мөмкин хәлме бу? Мөмкин хәлдер ул, ләкин минем андый максатым юк. Алай менә миңа акча китерер өчен дигән төркем ачу минем андый максатым бердә булмады. Хәтта беләсезме, менә мин ачкан вакытта гына реклама бирәбез бит, түләп икенче блогерларга. Алар әйтә иде минем үземә, менә үсеп китерсең, акча эшли башларсың, әйтәм, ул минем өчен мөһим түгел. Ничек инде мөһим түгел, бербер әзрәк керем китерсә әйбәт бит инде дип, менә минем берничә блогер кемгә мин реклама бирдем, алар минем үземә шулай дип әйттеләр. Минем андый, әйтәм бит, андый максатым юк. Минем менә мин әлеге вакытта декретта, мин үзем кешеләр белән аралашам. Шул төркемдә мин үземә рәхәт, менә миңа рәхәт ул группа, тәмле ул шундый. Бөтенесе белән аралашып, тәм табам мин шундан. Ул теге акча өчен ачылган төркем түгел. Ул синең күпме вакытыңны ала? Күп вакытымны ала, хайран вакытны ала. Менә йокыдан торабыз. Алабыз инде телефонны, башта карап чыгам, кемнәр язылган теге запросларны бөтенсен кабул итеп, комментарийларны карап, укып, хатларны язып, чыгарып, шунда бала белән карап алабыз инде бер кавым, аннары бераз ял итәбез, беренче сәгатьтән теге идәдә эш күп бит авыл җирендә. Шуңа күрә бераз бушагач тагын кирип чыгасың. Күбесенчә мин төнлә керергә тырышам инде шул бөтен балаларны йоклаткач, тынычлап, шунда эшләп утырам. Кичкенә генә бер эш шикелле инде ул. Булай хайран вакытны ала үзе. Гөлназ, күбрәк менә син инде аудиторияңны анализлый да аласың, күбрәк хатын-кызлармы, ир-атлармы, шәһәр халкымы, авыллармы, күбрәк ничә яшьтәге кешеләр кушылды менә бу сәхифәңә? Минем сәхифәмдә Алсу апа күбрәк хатын-кызлар, ир-атлар да бар үзе, юк түгел баралар, ләкин алар менә шыпырт кына утыралар. Аның бар берничәсе яза торган, алар да яза, хат язганнары да бар. Күбрәк апалар, менә анда ничә яшь дип әйтим икән инде мин. 35, менә 30дан алып, шул бер 60-65 яшәргә кадәр аудитория. Шул тирә дип. Күбрәк нинди сораулар белән мөрәҗәгать итә? Күбрәк киңәшләр сорыйлар, сәламәтлек буенча, гаилә мөнәсәбәтләре буенча да язалар. Кемнеңдер хыянәт, ире хыянәт итә, кемнеңдер инде үзенең менә шундый хыянәт юлына баскан хатын-кызлар да бар инде. Алар да язалар. Кеше бит әйтәм бит, менә кешегә сөйли алмаганны шунда язып
Миннән сорыйлар инде, бездән сорыйлар киңәшне. Чөнки күрәләр, аудитория бар, аудитория әйбәт, алар хәзер менә хатны чыгарышка җавап бирергә генә торалар. Аллага шөкер, бик молодцы, мин аларны гел мактап кына торам инде, бик яратам үзләрен. Шул сәламәтлек, күбрәк сәламәтлек, идәге менә мунчаны нәрсә белән юасыз, мәсәлән, менә шундый хәтле сорауларга бар инде. Бу сорауларны син аноним чыгарасың. Әйе, бөтен хатларда аноним чыга. Бөтенесе, хәтта рәхмәт сүзләре булса да аноним чыга. Мине берәрсе хурлап язса да аноним чыга. Бөтенесе дә аноним чыгарам. Менә кой вакыт мин карап барам анда комментарийларны. Бу төркем гайбәт сата дип дә язалар. Синең моңа мөнәсәбәтең? Гайбәт сатканраклары бар инде. Аны кайбер хатлар берничә хатка булды. Бераз теге артистларны да сөйләшеп алдылар инде. Әле күптән түгел генә бер хат килде, прямо менә теге сорау биреп инде менә шуның никахы булган икән. Моны ничек мин аны чыгармадым. Мәйтәм, мин бу хатны чыгармыйм, ачуланмагыз, чөнки хәзер мәйтәм гайбәт башлана. Матур күренеш түгел бит инде гайбәт сатуы. Мин аларны тоям да инде. Теге үзләренә аерым да язам. Матурак языгыз. Алай ярамый дип тә инде. Ләкин мин шулай ук аңлыйм, кеше бит төркемгә шуның өчен кушыла, үз фикерен әйтер өчен. Кешене үз фикерен әйтүдән авызын томалап та бетереп булмый. Шуңа күрә гайбәт бик матур күренеш түгел инде, әлбәттә. Сөйләүчесенә була гөнаһсы дип әйтимсең инде. Димәк, ниндидер бер цензура бар инде үзеңнән дә. Бар, әйе. 18+ хатлары чыкмый миндә. Мин аларны җибәрәләр икән, гафу итегез, мондый хатлар минем төркемдә чыкмаячак дип кире кагам. Сүгенү, менә кем сүгенеп берсе-берсенә комментарийларда сүгенә башлыйлар икән, андыйларны инде мин блокка кертәм. Булай блокка бик керткәнем юк үзе. Шул берничә кешене генә. Инде алар бик каты бәрелә башлыйлар икән берсе-берсенә. Андый вакытта инде шул башта аерым үзләренә әйтеп карыйм, инде алай да булмагач блокка кертәм. Чөнки алар минем төркемнең йөзен пычраталар дип саныйм мин. Алай кешене берсен-берсенә сүгенү сүзләре белән мыскыл итәргә ул инде матур күренеш түгел бердә. Нинди дә булса киңәш алганнан соң шул киңәшне үтәп, үзенә файда тапкан кешеләр язамы? Яза. Рәхмәт әйтеп язалар, ие. Берничәсен алай чыгарганым да бар иде. Сезнең төркем аркылы менә теге киңәшләрен кулланып, рәхмәтләр әйтеп язалар. Күбрәк язалар инде, мәсәлән, берсе адрес сораса, менә әле бер көнне бер кыз язды, сезнең төркем аркылы колбаса сата торган урынны таптык, колбаса алдык дип. Берсе язды, балкыртлары саттык дип, сезнең аркылы. Әле анда алай гына да түгел, минем аерым бер нием бар. Сәхифәнең нәрсәсе буласың инде. Эзлим сине дигән рубрикасы, сүзеннән маф итегез. Шул рубрика аркылы хәтта берсен-берсе табалар, менә алар да рәхмәт әйтеп яза. Где-то миңа, беләсезме, якынча 8-9 хат килде. Менә шулай сине эзлим дигән инде. Шуның 5-се табылды бугай. Шулай да менә иң үзеңнең күңелеңә кирип калган пост, сорау, киңәш, гомумән синдә чыккан менә иң дигән постны кайсысын билгеләр идең? Иң дигән постмы? Менә шаккаттың, гаҗәпләндең. Мин, беләсезме, бер хат бар иде. Иренә хыянәт иткән хатын турында. Аның ире Себердә эшли. Бу хатынның аның инде кызлары бар. Ул хатын үзенең беренче мәхәббәтен очраткан да, менә шуннан буларның киткән инде мәхәббәт. 4 ел барады инде бу. Менә ничектер шул минем күңелемә кирип калды. Ул хатынны жәлләп тә куйдым мин. Жәлләп тә куйдым. Ул инде димәк ул беренче мәхәббәтен онытып та бетермәгән булган бит инде. Әле ул шул Себердәге ире белән бәхетсез яшәгәндер. Бу беренче мәхәббәте белән бәхетедер аның. Икенче яктан мин теге Себердә эшләгән ирне жәлләп куйдым. Ничек инде ул тырышып эшләп йөри, гаиләсе өчен тырыша, хатыңа, кызларыма булсын дип. Хатын монда шундый тормыш алып бара икән. Кызларына ничегрәк икән аның, ул бит инде алар кыз бала. Синең әниең менә шулай йөри дип битенә төртсәләр аңа, кыз балага бит бигрәк тә ни дип уйлыйм инде мин аны. Менә шул хат күңелемә кирип калды, мин аны бик уйлап йөрдем инде. Хәзер нәрсә булгандыр, әле ул апага язырга вакытым җитми. Нәрсәдер аларда. Булай теге кайта аваз иттереп тә язалар үзе, кайберләре. Монысын чыгарма, синең өчен генә язам, бу шулай бетте дип, аларын инде мин чыгарып тормыйм.
Әмне эзлим сине рубрикасы бар дип әйттең, анда кемнәр табышты? Анда табышты медицинский колледжда бугай бергә укыганнар, студент вакытта инде алар хәзер дәватиләр барсы да ике апамны алар табышты. Берсе Күкмараныкыйданың эзлиләре Күкмараныкын каян эзләгәннән хәтерләмим инде. Аннары менә күбесенчә эзлиләр яшьлек дусларын инде. Бергә укыган, бергә эшләгән дусларны табышалар, рәхмәтләр укып язалар, телефоннан сөйләштердек, рәхмәт яусын сезгә дип. Шу хәтле рәхәт инде шундый хатларны укуы. Берсе табышкач, димәк инде ул рубриканың да файдасы бар дигән сүз. Мин бик шатланам андыйга. Гөлназ, менә татар халкына тасвирлама бир әле. Мен синең карашка татар халкы нинди халык? Татар халкымы? Менә бүгенге татар халкы. Бүгенге төп татар аудиториясе дип әйтик инде. Әгәр инде без медиа турында сөйләшәбез икән. Татар халкы да беләсезме, элегрәк чистарак булгандыр дим мин. Татар халкын. Нинди планда хәзер татар халкы да урыслаша башладымы соң? Менә ятсызлык керә башлады. Кеше берсен-берсе рәнҗетергә дә күп сорап тормый хәзер, берсен-берсе үпкәләтергә дә. Мен калса ул татар халкына хас әйбер түгел. Ул татар халкы бит инде тыйнак, чиста, пөхтә, горур. Хәзер бераз гына кимеп бара бугай. Шулай иттереп сизәм мин менә шулай күрәм. Булай минем төркемдә бар үзе комментарийларны да теге кайвакыт русчалы, татарчалы язалар. Аны язсаң яз инде, я татарча, я русча, шулай бит. Русча язганнарына инде просто бәйләнүләре бар. Әле менә үзем дә просто дип утырам бит. Кайвакыт руслашып барабыз дип нитәм инде. Идә бит хәзер балалар да русча сөйләшә татар авылларында да. Шуңа күрә ул сорау бераз борчый. Менә руслашу ул сорау борчый. Без инде балаларны да татарча сөйләшегез дип гел әйтеп торабыз инде. Без әйткәнгә генә карап үзгәрсә. Үземдә дә нәкъ шулай. Әйе. Гөлназ, тагын бер сорау, менә хәзер бит инде син әйтәсең апалар, күбрәк апалар 30-дан өстә дип әйтәбез. Алай булса да барыбер бу татарча аралашу төркеме. Ул шушының белән бик кадерле татар халкына. Шулай бит. Алга таба бит инде безнең аудитория улгая дигән сүз. Әллә яшьләрдә кушылыр дигән өмет бармы менә шу татар телле аудиторияга? Яшьләр бар миндә алар хайра, яшьләр хайран асапа. Алар да татарча сөйләшәләрме, язалармы? Язалар. Яшьләр дигәндә ул ничә яшьлекләр? Яшь анда бар төрлесе, 20 яшьлекләр дә яза. Миңа 20 яшь, менә миңа 21 яшь дип язучылар да бар. Әле алга таба сакланыр әле, Алла бирсә телебез дигән өметтә калабыз инде. Кушылалар, үзе яшьләр дә кушыла. Ләкин беләсезме, мин әле статистикада алып барам. Менә кем языла һәм кем чыгып китә төркемнән. Төркемнән чыгып китә. Янда күбрәк яшьләр чыга дип карадым мин. Чөнки шулай ук менә күбрәк киңәшләр сорыйлар төркемдә. Сәламәтлеккә кагылышлы, гаилә тормышына кагылышлы. Ул инде чыгалардыр инде. Шул кияүдә булмаган кызлар, әле тормышны белмәгән кызлар, балалары булмаган, аларга кызык түгелдер инде ул. Аннары тора бара, инде кияүгә чыккач, балалар киткәч, җайлы бит керәсендә киңәш сорыйсың. Шуңа кушылырлар дигән теләктә, өметтә калам мин, әйе. Кушыла инде алар. Шулай булсын. Шулай булсын, әйе. Аудиториябыз үссен. Һәм соңгы сораудыр инде, Гөлназ, менә хәзер син декретта. Әйе. Әгәр дә бу төркемең яхшы гына үссә, мәсәлән, ул чыннан да син кирәкми дигән саенда барыбер керем чыганагына әйләнсә, ул синең төп эшең булып китәргә мөмкинме? Алсапа, бу сорауны миңа ирем дә сорый. Нишләр идең андый вакытта дип. Группа менә төркем шулай барса, өйдә генә утыру хатын-кыз өчен барыбер нинди ул? Ничек әйтим, хатын-кыз өйдә картая. Үземне табасым килә әле, барыбер. Алда эш килеп чыкса, мин эшкә чыкмыйм, юк, минем төркемем бар. Андый уйларым юк, шулай ук төркемне алып барып эшләргә, Алла бирсә, булай эшлисе килә үзе. Бәлки мин инде шул декретта, мин инде хәзер 6 ел инде мин декретта, сусаганмындыр инде мин эшкә, бәлки шулайдыр. Шуңа күрә дә күбрәк төркем барлыкка килгәч, мин тынычландым үзем.
Миңа рәхәт, мин чөнки кеше белән аралашам, бер дуслар белән җыелып алу кебек ул, туры эфирларга чыгам. Туры эфирда да алар белән бер утырып сөйләшү үзе бер рәхәт, мин алардан энергия алам. Ирем белән көләп үзем әйтәм, дзен минем өчен. Шуңа күрә, болай үзе эшкә дә кызыклы эш булса, эшләп карыйсы килә. Рәхмәт, Гөлназ, уңышлар сиңа. Үзегезгә рәхмәт, Алсапа, чакыруыгыз өчен. Татар-информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.